Там төзеделәр. Юл кәзине. Беләсезме, элек нәрсә кулланганнар миңа кадәр? Ә мин гади юл кәзине. Тукай рухы сеңгән ядкәр. Үрелгәнмен ак камыштан. Шуңа күрә кыйммәт тормыйм. Һөнәрчегә һәм шагыйрьгә икесенә мин дан җырлыйм. Сандык хәтле зур түгелмен, шулай да күп әйбер сыйды. Тукайга нык кирәкне җәнем, тәнем белән тыйдым. Ерак юлга сәфәр чыкса, юлдаш итеп мине алды. Чәй, шикәрен, каләм, кәгазь, күлмәкләрен таслап салды. Йокымсырап китә калса, булдым аның мендәре дә. Дөнья урау насыйп булды Габдулланың тезләрендә. Тукай белән бәйле булган хәтирәләр миңа сеңгән. Үткән белән киләчәкне тоташтырып, бергә үрәм. Чынлап та, менә Ләбиб әйткәнчә, без бик күп конкурсларда катнашканыбыз бар. Ләкин бу бик үзенчәлекле конкурс булып чыкты. Чөнки музей эчендәге экспонатларны пропагандалау конкурсы бу. Һәм әдәби жанрлар аша пропагандалау. Әдәби конкурс булуы аның үзенчәлекле. Музейны белү генә җитми, экспонатны белү генә җитми, әле әдәби формага кертеп, әдәби жанрга оештырып, менә шушы экспонатларны җанландыру, сынландыру, аларны яшәтеп җибәрү, яңа тормыш бирү аларга. Рахимҗамал Гизатуллина Волжская. Бу фотографияләр оригиналмы? Әйе. Болар бик уникаль документлар. Төслесе дә уник неме? Әйе, Соңыннан буялганмы? Юк, юк, болар Татарстан Республикасыннан уникаль документ реестрына кертелгән. Бу документлар беркая да юк.